Сәлам дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы безгә мөһим түгел, чөнки 10 көнлек яллар башланды. Ә кемдер бит эшли. Кавабанга. 10 көнлек ялларның 3-нче көне башлыйк. Дүшәмбедә Бөек Габдулла Тукайның тууына 135 яшьлек юбилейны билгеләп үттек. Шул көнне туган тел көне дә бәйрәм ителә. Кыскасы, Тукай безнең йөрәкләрдә, туган тел матур тел. Шул ук дүшәмбедә Казанның Зорге урамында Советский подстанциясендә янгын чыга. Советский һәм Идел буй районнары тулысынча 12 сәгатькә сусыз һәм утсыз калды. Техноген һәлакәт кешеләрне көн дәвамында Тукай турындагы роликлар карау һәм аны уку мөмкинлегеннән мәхрүм итте. Түбән Камадан 13 яшьлек укучы бала Әмирә Мөбәрәкова Бөек Британия патшабикәсе Елизавета II-дән хат алган. Кызның әнисе сөйләвенчә, Әмирә хәзерге кызу дөньяда ничек итеп барыннан да тәм табып, тулы һәм рәхәт тормыш булдырып яшәргә дигән сорау биргән. Патшабикәнең ни дип җавап бирүе билгесез. Мөгаен Әмирәне Түбән Камада яшәүе өчен кызгангандыр инде. Казанда күп фатирлы йортта шартлау була. Соңыннан янгын башлана. Бу хәл Батыр шунрамы 29-нчы йортта теркәлгән. Соңрак ачыкланганча фатирда фейерверклар ясап ятучы ир кешенең дары запасы шартлаган. Аның йортына тинтү уздырырга килгәч була бу. Берәү дә зыян күрмәгән, ә моны инде бәйрәм дип атап була. Хыснуллин Россиянең кайбер субъектларын берләштерергә тәкъдим иткән. Безгә 85 регион кирәкми дигән ул. Мәскәүне калдырырга тәкъдим итәбез, чөнки ул баш кала. Санкт-Петербург матур кала һәм һәр чак яхшырак булыр өчен Уфаны да саклап калырга кирәктер. Ә Казан? Казанга тимиләр инде. Шашкалар буенча дөнья чемпионатында матч вакытында ук өстәлдән Россия әлемнәрен алып куйганнар. Соңрак моны ВАДА агентлыгы карары белән эшләнүен әйтәләр. Ә соңыннан әлемнәрне алып кую мәҗбүри булмавын да таныганнар. Эх, шушы паннарга Тарас Бульба җитми, ә. Навальный һәм ФБК штабларын тыйдылар. Леонид Волков оешманың ябылуы турында белдерде. Яңа гына бушап калган биналарны арзанга гына алып калырга ашыгыз. Таджиклар һәм кыргызлар чик буенда сугышкан. Су чыганагы һәм чикләр буенча аермачык аңлатмалар булмау сәбәпле 2 ел бер көнлек сугыш кырып ала. Яраланучылар да, хәлак булучылар да җитәрлек. Яры әле баш миләре дуслашырга кирәклекне вакытында аңлаган. Кичә православ динендәгеләр Пасханы бәйрәм итте. Кояш баюын көтәргә туры килсә дә, йомыркалар һәм куличлардан авыз иткәнсездер дип ышанабыз. Ялларда Казан марафоны үтте. Йөгерделәр, шәһәр урамнарында пластик су шешәләре ташлаштылар. Кыскасы, барда гадәттәгечә. Видеода бар хәтта бер төркем кызлар Кремль һәм Клыш-Шариф фонында тәннәрен яздырып разминка ясый. Шунда ук тәрбиясезлектә гаепләп изге Рамазан аен искә төшерүчеләр табылды. Күренеп тора бит инде кызлар ураза тотмый. Каян чыгып әйтәсең соң син аны? Каран инде артларын инде зур. Бер дә зур түгел, формалары бик матур кебек әле. Алай-булай аларның берсе син түгел дигәнме? Дуслар, узган атнаның яңалыклары шушылар иде. Алай-булай, если что, Микеланджело ул мунчаклар белән сугыша. А Донателло таяк белән сугыша. Тукта. Леонардо кылычлар белән сугыша. А менә Рафаэл сая пычаклары белән сугыша. Бөтенесебергә алар Кавабанга. Алайса менә мин April O'Neil булам.